от казанмаган әлегә, әмма минемчә инде от казанган. Димәк, тиздән Тиздән булачак. Беренче мәртәбә моның турында ишеттем. Университетны тәмамлаганчыга хәтлек Ышанычым юк иде. Тыйна миндә ышаныч юк иде. Дип битне теге төрле җырлар була бит, мин теге булай итәм бит. Күңелне әзрәк ачып сал Мин әлсереңне. сөйлим моны, белсеннәр барысы да. Беренче тапкыр сөйлим теге кешеләргә. Бигәйбәт. Нык психлансам, мин нык тыныч. Күзем генә әзрәк булай. Авыз сирәсенә булай. Карале, яшь музыкантларга, яшь җырчыларга сүз әйтмәгез, йөрсеннәр, җырласыннар. Менә шунда берәрсе бигрәк маймылланып йөрисең инде дип әйтсә, ә сәхнә артына киләсең, алар дип утыралар. Синең кебек гади кешеләр икән. Еще мин сугыша башласам, мин сугышмый, мине кыйныйлар обычно. Сәлам дуслар, минем исемем Венера Аитова, сез татар хатын-кызлары өчен беренче подкаст карыйсыз. Мин искиткеч компания белән 30, 40, 50, 30 Гүзәлия Хөснетдинова. Алкышлыйбыз. Блогер, биюче, артист. Булдырмаган эше юк. Иң якты кешедер безнең студиябызда, шулай бит. Һәм Татарстанның халык артисты Зөлфия Валиева үзе. Кызлар, бүгенге тема һәр кешенең күңеленә якын булырдыр дип уйлыйм мин. Әлбәттә, ул кечкенә балаларга да кагыла, зурларга да кагыла, 30 яшьтә дә, 40 яшьтә дә, 50 яшьтә дә актуаль булган тема. Үз-үзеңә ышанычны ничек арттырырга? Ничек балаларны кечкенәдән үз-үзенә ышанган итеп тәрбияләргә? Нишләп бер кешегә карап торасың, ул шулкадәр үзенә ышанган кебек, ә икенче кешегә карыйсың, менә төрле яклап булган, үзендә ышанычы җитеп бетми кебек. Сизәсез микән менә шундый кешеләр барлыгын? Сизелә. Ничек шулай килеп чыга ул? Нишләп берәүләрнең билгеле пубертаттан соң кешеләрнең теге үз-үзенә ышаныч, үзендәге фикер югары булса да, пубертатта ул тигезләшә дип әйтәләр инде. Аннан соң бөтен кешеңдә төшеп китә. Ничек аннан соң үстерергә? Миңа калса, Венера, шундый фикер бар бит инде, аны бөтен кеше белә дип уйлыйм. 6 яшькә хәтле, менә тумыштан 6 яшькә хәтле. Якын тирәңдә зурлар синең турында нинди фикер әйтсә дә, ул бөтен нәрсә, бөтен сүзләр язылып бара диләр. 6 яшькә кадәр. 6 яшькә хәтле язылып бара. Шушы кечкенә кешенең башына, менә аңа әйтәр икән, син булдыксыз бер нәрсә дә булдыра алмасын, ул әйбер языла. Менә шул язылган әйбер, аннары үсә бара, шул пубертатта, улгайганда, кеше шуны җиңеп, мескен, менә шуны ватып сындырып, үзенә юл яра. Бәхетле юл яра. Менә шундый бәхетле балалар бар. Ниндидер мәгънәле, тулы гаиләдә үскән, ниндидер психологик яктан сәламәт булган әти-әниләрдә, әби-бабайларда, алар инде бәхетле балалар. Аларга тумыштан 6 яшькә хәтле кертәләр менә шундый үзе турында шундый фикерләр. Син молодец, син булдырасың. Каралы ничек эшләгән. Күрегез әле менә малайның. Барып чыкмаса да бер нәрсә дә булмый, бер нәрсә булмады. Кешеләргә җиңелрәктер дип уйлыйм мин алга таба. Чөнки аларганнар алга таба кирәк түгел ниндидер менә үзеңне үзең җиңеп, җылап, каядыр качып, курка-курка чыгып сәхнәләргә, мин булдырам, менә күрерсез әле, мин шулай эшләрмен дип Испатлыйсы юк бер Испатлыйсы юк бер әйберне дә. Шуңа күрә андый бәхетле балалар күбрәк булсын. Мин андыйлардан түгел. Түгел. Татар гаиләсендә Венера ул беләсеңме ничек? Мин кичкенәдән һаман колагымда, минем әти белән әни бик әйбәт кешеләр. Мин әйбәт гаиләдә үстем, мин беләм. Ләкин барыбер аларның тәрбиясе нинди булды? Миңа әти, кызый тик кенә утыр, кызый кеше көлдермә, кызый булай эшләмә. Менә ул кызый дигән сүз, ул һаман да яши минем башымда һәм йөрәгемдә. Мин бик шук бала булганмын, кичкенәдән бик энергияле кызыймы. Әмма дә ләкин әтинең шул кызый тик кенә утыр әле, кызый алай итмәле, менә шул әйбер бар ул миндә. Тәртипле, уңайлы кыз тәрбиялесе килгән. Шулады, шулай. Аларның да нидер куркулары яши. Алар да бит үскән ниндидер менә травмаларга бөтерелеп. Хаталар ясамасын, хаталап тормышын бозмасын дип бәлки куркулар булган. Мин хәзер балаларымны башкача тәрбияләдем. Әле без аңа әйләнеп кайтырбыз. Син әйткәч, минем менә исемә төште.
миңа әбием, Нурия әбием һәр вакытта әйтәйди. Ул безне тәрбияләүдә бик зур роль уйнады. Ул һәр вакытта безгә әйтә, миңа әйтәйди. Кызым, синең бер кешедән дә артык җирең юк. Бер кайчан да үзеңне кешедән өстен куйма. Синең бер генә артык җирең гел шушы сүзне әйтәйди әби безгә. Тигезлейди. Миңа Башкалар шулай, белән тигезлейди. мин белмим, нишләп ул миңа шулай еш әйткәндер, әлеге сүзләр, бәлки минем кайсыдыр мизгелләрдә мин шулай күрсәтә башлаганмындыр. Гел миңа әлеге сүзне әйтәйди. Һәм минем өчен хәзер шок. Әйтик, балаларын күпләр бит син бит безнең принцесса, син безнең, син иң матуры, син иң акыллысы дип тәрбиялиләр. Ә безнең менә шул кичкенәдән әбинең һәр вакытта мине әзрәк теге башына бәреп торган кебек, бер артык җирең дә юк, бер артык җир. Ул бит начар нияттән булмаган. Мин әбигә аны ник алай иттең дип әйтә алмыйм. Ул әлбәттә безне нидер тәрбия бирәсе килгән, шулай бит. Ә мин бит әтиемә әйттем. Мин әйтәм, әти, менә нишләп сез мине шулай тәрбияләдегез, мин әйтәм. Ә мин бәлки ниндидер бүтән үрләргә менер идем. Мин әйтәм, әллә нәрсәләр булдырыр идем бәлки дә. Кызым былай да бик таман булган диде. Былай да бик таман диде. Җиткән диген. Димәк, хәзер дә әле әтиең синең шушы сине ничектер бераз гына сикеренмә хәзер дә булганы җибәргән. Артык җирең юк бүтән башка кешеләрдә. Безнең әни дә шулай менә Гүзәлия. Алар бу башкача күрә белмиләр, башкача аларны өйрәтмәгәннәр, алар белмиләр нәрсә икән. Теге синнән булмый ул, анда кысылма, тегендә кысылма, моны бу эшне башлама, син моны башысына ташыйсың. Менә без аларны өйрәтмәгәннәр, ышанычка, теге ниндидер ышандырырга безне каландырып җибәрүче. Алар теге куркалар, теге лишний раз акчасы чыкмасын, лишний раз энергиясе бетмәсен, хатагы разочароваться итәр, күңеле төшәр. Хаталанмасын дип куркалар. Һәм без хаталанырга куркып яшәми дә калабыз кайчагында. Безне шулай саклыйлар. Яраталар, ярату тырышу. Үзләренең булган хаталарыннан теге читтәрәк торсын дип тырышалар инде. Гүзәлия, менә гадәттә, ярыймы мин синең чәчләрең турында бер сорау бирәм? Конечно. Гадәттә менә шушындый чәчләр буяган кызларны мин күрәм пубертат вакытында күпләр менә зәңгәргә буялар. Протест белдергәндәйме? Минем шундый танышларым да бар. Ул вакытта алар зәңгәргә, яшелгә буяп алалар. Икесен ике якка, берсен ак, берсен кара буялар. Синең бу пубертатта булмадымы әллә? Рөхсәт итмәделәрме сиңа ул вакытта? Кайчан син үзеңә ирек бирдең? Я булмаса ул вакытта ябылмаган менә шушы гештальтны хәзер ябып бетерәсеңме? Юк, мин элегелектән инде гел менә образларны мин әйттем, мин я чәч кистерә идем, я буй идем, я нәрсәдер истәйдем, теге косичкаларны. Әни инде тиле дип әйтә иде дәген инде тагы чәчем буяткан тиле дип әйтә. Шуның белән шул инде алар ияләштеләр, уже алар мине кабул итәләр. Иногда гына әни мине әйтеп ала, күңелен теге шундый вакытына туры килеп. Теге безнең бит инде төрле вакыт була. И хәзер инде исәр дә китми. Иногда мин үзем әйтәм, мин чәч буядым, әни мин чәч карагыз үзгәрттем, мин образымны үзгәрттем дип әйтәм. Бер сүз дәшмисез, әйтегез берәр. Хотя бы күрдек инде диләр дә бетә шуның белән. Ләкин мин теге ниндей протеста булмагандыр инде, белмим, мин шундый кеше, миңа һаман теге разнообразие кирәк. Яңа нәрсәдер итәсе килә менә эш буенча да, эш ягыннан да мин бер нәрсәне өйрәнеп бетәм, мин ул туйдырды, все яңадан тагы нидер яңа эш эзләп, яңа эш. Син бәйрәм кешесе димәк, сиңа бәйрәм ясарга кирәк, үзеңә дә, башкаларга да шулай гел үзгәртеп торырга кирәк, шулаймы? Әйе. Шулай дип әйтсәң дә була. Рәхмәт сиңа шундый булганың өчен. Чыннан да син теләсә кая керәсең дә, инде атмосфера чыннан да үзгәрә. Ул һәр вакытта шулай булды димәк, кичкенәдән синең. Мин былай үзем вроде как инде позитивный кеше, энергичный кеше, гомергә мин шундый булган, шук бала булганмын, мин дә сезнең кебек. Ләкин мин бик җылак, мин көн сайын почти мин элегрәк көн сайын җылы идем. Менә аны кеше бит әйтмәй, елап ята торган кеше дип. Мин вообще елап ята кеше хәленә керә ала торган кеше дип әйтмиләр. Нечкә күңелле кеше күрәсең. Бик нечкә күңелле, бик ранимый. Әле теге образдан да булгач, кеше бөтенләй уйламый. Җилбәзәк, ниндидер шунда башында җил уйлыйдыр, кызның дип. Маска бит Гүзәлия. Бу бит синең теге ташбаканың панцире кебек. Панцир дип атала бит, менә шушы әйбер. Бу синең өчен шундый образ гына булып чыгамы? Образ гына түгел инде, минем бер частым инде ул, менә бер мин инде ул. Бер ягым минем, бер ягым. Икенче ягым бар, бөтен кешегә дә күрсәтми торган. Теге күрсәтәсем дә килми, яратмыйм мин җәлләгәннәрендәге, миңа шулай ошый. Әйтергә буламы, бу сиңа үз-үзеңә ышанычны арттыру өчен эшләнелә бөтенесе. Әйе дип әйтә алам.
даже менә чәчнең төсе чыга башлый бит. Иә. Үзеңә карата ышаныч итә башлый теге. Менә буйыйсың, теге нинди яңа киемнәр аласың, барыбер менә ниндидер файдасы тия. Кыш кергән кебек төс белән, име? Үзең бик начар әйбердә кабул итмисең инде үзең. Барыбер ниндидер әйберләр биреп тора ул сиңа энергия. Кирпекләреңне салып, чәчеңне бер як төскә буяп, әйтик, анда Алайда миңа комфортны, алайда миңа уңайлы. Мин менә хәзерге яшемдә мин или бизәмичә йөрим, или бик каты итеп бизәнеп йөрим. Чөнки минемчә урталык юк. Урталыкта мин ниндидер ни ясалып бетмәгән или бизәмичә йөргән. Темперамент шундыймы? Мин исемдә китми. Була бит ул шундый темпераментлы кешеләр. Я янарга, я сүнәргә дигән кебек. Ике поляр точка белән, я монда. Ну мин шулай дип уйлыйм инде. Мин бу дөньяга килгәнмендер, наверное, халыкның, кешеләрнең, дусларымның, туганнарымның күңелләрен күреп, алар шуннан рәхәт алып, аларның күңелләре булып, мин шуннан рәхәт алам. Шуны миссия дип үзем. Дер дип уйлыйм мин. Һәм син Шуның шуны белән бара. профессиягә хәзер әверелдергәнсең булып чыга. Шулайрак дисәң дә була инде, шуны алып барабыз, әкренләп. Кызлар, үз-үзеңә ышану ул бит әле ниндидер константа түгел. Кайчагындадыр син мәсәлән үз-үзеңә ышанасың, әмма тормышның ниндидер сынаулары әзрәк кенә киметергә мөмкин син үз-үзеңә ышануыңны. Я булмаса, ниндидер кризислар була, һәр кешенең шәхес формулашуда да кризислар буладыр. Ничә яшькә кадәр була икән ул Зөлфия? Әлеге кризислар. Юк, менә урта буын кризисы, уртача яшь кризис среднего возраста дип әйтәләр. Мәсәлән, әле пубертаттан тыш. Менә Илюза әйтте бит, кризиссыз тормыш булмый дип. Менә мин хәзер үзем, мин бит инде безнең тапшыруда 50 саны өчен җавап бирә торган кеше. Әйтәм инде кызлар, менә барыбер үзгәрешләр барлыкка килдеме? Хәзер мин үзгәрәм. Мин хәзер табибларга йөрим. Ул хатын кызның шундый бер этап. Ул рәхәт түгел, сезне көтә ул икегездә. Бу 100% бөтен хатын Сезгә әйтәм, мин ул кризисны кичерәм, әмма дә ләкин мин Бу сез үзегезне барып нык тотам үземне, нык тотам. Кабул да итәсез үзегезне. Кабул итәм. Кая барасың? Әйше кабул итәргә, җылап утырырга что ли? Менә бер кешегә бик авыр. 50 яшьтән соң менә булырга мөмкинме? 50 яшьтән соң да мәсәлән синең үзеңә ышаныч, самооценка диләр бит, бераз төшеп китә. Булырга мөмкинме? Я булмаса хәзер инде Зөлфия Валиеваның ышанычын бер кеше дә киметә алмый, аңа йогынты ясый алмый дип әйтергә буламы? Венера, хәзер бер нәрсә эшләтеп булмый. Менә ул теге ни бар бит әле шундый сүз, время разбрасывать камни, время собирать. Мин ул ташларымны таратып бетергәнмен инде хәзер, име беләсеңме? Хәзер бер нәрсәне үзгәртеп булмый. Менә хәзер сине ничек кабул итәләр? Сине ничек хөрмәт итәләр? Бармы синең авторитетың? Сиңа мөнәсәбәт. Менә син аны хәзер просто күзәтәсең генә. Син аны тоеп кына йөрисең. Хәзер инде нәрсәдер үзгәртеп булмый. Теге үткән тормышта. Шулай бит, син анда нәрсәдер эшләп, хәзер кайта вазыгына килеп тора. Шуңа күрә мин хәзер ничектер менә үземне җәйбрәк, тормышка ничектер позитив и просто миңа кызык. Мин бу яктан нәрсәдер сизәм, бу яктан күзәтәм кешенең мөнәсәбәтен. Ага, бу миңа. Җиңелчә генә карый. Бер аңлашыла. Шуңа күрә аңлашыла бөтен әйбердә. Хәзер менә шулай яшисең генә. 30, 40, 50. Үз-үзеңә ышаныч темасы үз өстендә эшли башлаган кеше өчен иң мөһим темалардан санала. Чөнки үз бәя, үз-үзеңә ышаныч дәрәҗәсе безнең алга таба тормышыбызда максатларыбызга ирешү, ниндидер адымнар ясауның нигезен билгели. Чыннан да хәзер бездә шул кадәр белем күп, мәгълүмат күп. Ничек без үз бәябезне күтәрә алабыз, үзебезгә ышанычны арттыра алабыз, без аны беләбез. Ләкин инде әлбәттә специалист тарафыннан дип әйтәм инде, чын мәгънәсендә эшли торган күнегүләр, ниндидер киңәшләр булса, ул инде икеләтә җиңел, әллә кая барасы юк. Шуңа күрә минем сезгә берникадәр киңәшләрне калдырасы килә. Гомумән, үз бәя һәм инде үз-үзеңә ышаныч кайчан һәм ничек формулашасың? Ул әлбәттә инде бала чактан формулаша торган күнекмәләрнең, формулаша торган моментларның берсе. Без бу очракта еш кына, менә хәзер консультацияләрдә бу еш күренә, күп кенә кешеләр үзләренең әйтергә кирәк социаль челтәрләрдә үзләренең тарихлары белән бүлешкәндә әти-әниләрне гаепләргә яратабыз, гаепләргә яраталар. Һәм менә шушында зур ялгышлык. Әти-әниләр, хөрмәтле дуслар, безне ничек булдыра алдылар, үз белемнәреннән чыгып, үз мәгълүматларыннан чыгып, шулай исән имин, әлхәмдүлилләх дип әйтәбез инде, тәрбияләделәр. Һәм без аларга чиксез рәхмәтле булырга тиешбез. Аларның шушы
безне шушы дәрәҗәдә тәрбияләүгә менә шундый мәгълүматлары һәм менә шундый белемнәре, тәҗрибәләре бар иде. Аллаһка шөкер, алар безне мөмкинлекләреннән чыгып тәрбия кылдылар һәм без аларга рәхмәтле. Бүгенге көндә сездә бар мәгълүмат һәм сезнең бар үз бәягез, үз-үзегезгә ышану дәрәҗәсе. Һәм сез аны бүген сезнең аңлыгызга, акылыгызга килгән икән, минем үз-үземә ышанычымны арттырырга кирәк, үз бәямне күтәрергә кирәк дигән уй туган икән, сез аны бүген дә эшли аласыз. Һәм инде моның өчен әллә нәрсә теге авыр итеп тау күчерергә кирәк түгел, дуслар. Гади генә күнекмәләр булдыру, гади генә күнегүләр эшләү менә шушы үз бәягезне һәм үз-үзегезгә ышанычыгызны арттыра ала. Нәрсә эшлибез соң моның өчен? Әлбәттә, инде без үзебезне үз бәябез түбән һәм үзебезгә ышанычыбыз җитмәү сәбәпле һәрвакыт үз критикага барырга сәләтле дип әйтәм инде. Менә шушы әйбердән әкрен генә китәргә кирәк. Иң беренче, дуслар, көндәлек тормышта кечкенә генә уңышларыгызны да билгеләргә һәм хәтта язып барырга һәм шуның өчен үзегезне мактарга кирәк. Без көн дәвамында бик күп эшләр эшлибез һәм уңышлар күрәбез. Ләкин без аларны гадәти хәл кебек кабул итәбез дә аңа бик игътибар бирмибез. Әгәр дә без һәр көнне безнең белән булган уңышларыбызны, безнең ниндидер яхшы гамәлләребезне дип әйтәм инде, билгели, фиксировать дип әйтәбез, хәтта язып бара башласак, баш мие менә шушы кечкенә генә уңышларны күреп, безнең эчке халәтебезне дип әйтәм инде, үстерә башлый. Беренчедән, димәк, үзебезнең кечкенә генә уңышларыбызны күрәбез, билгелибез, язабыз һәм шулар өчен үзебезне мактыйбыз. Афәрин, син менә шушыны булдырдың, кечкенә генә адым булсын, улаймы? Югыйсә бит безгә зур адымнар гына безнең уңышыбызны билгели кебек. Юк, без зур адымга, уңышларга барып җитә алмыйбыз, әгәр дә көндәлектәге кечкенә уңышларыбызны билгеләп, үзебезне эчке халәтебезне дип әйтәм инде, үз бәябезне һәм үзебезгә ышанычыбызны арттырмасак. Беренчедән, аңладыгыз, билгелибез, язып барабыз һәм инде әлбәттә аның өчен үзебезне мактыйбыз. 30-40-50. Бүгенге кунагыбыз өчен әлеге тема шулай ук актуаль. Ул безнең эстрадабызның иң җирән, шундый иң якты, кыяшлы, шундый. Һәм ул беләсең, ул бик адекват кеше. Менә татар сүзендә бар микән ул адекватның тәрҗемәсе? Нәрсә дип әйтергә мөмкин? Адекват дияргә Ул буладыр. кеше белән шуның хәтле җайлы. Аның белән бик җайлы сөйләшү, төрле темаларга сөйләшү җайлы. Аның күз карашы гел шундый мөлаем. Ул менә карап тора күзеңә. Ул ачык, ул чиста, саф җанлы кеше. Һәм сәхнә алдында да, артында да әлеге бүгенге кунагыбыз бер төрлерәк. Аның белән һәр вакытта җылы, күңел күтәренке, биисе килә, җырлары да үзе дә ниндидер гармониядә кебек. Шулай бит, Һәм кызлар? шул ук вакытта тирән кеше. Кунагыбызның кем икәнлеген хәзер тапшыруыбызның икенче өлешендә белерсез. 30-40-50. Безнең дусларыбыз Смотри офтальмологик клиникасы. Смотри клиникасы бөтен гаилә өчен заманча офтальмология үзәге. Биредә күзгә лазерлы коррекция, катаракта хирургиясе, балалар офтальмологиясе, күзлек һәм төнге линзалар сайлау кебек киң спектрлы офтальмология хезмәте күрсәтелә. Смотри клиникасында штатта 45ләп тәҗрибәле офтальмологлар инде 500 меңнән артык уңышлы операция ясаган. Һәр кемгә профессиональ һәм игътибарлы сакчыл караш. Смотри клиникасы сезнең күзләрегезнең сәламәтлеге турында кайгырта. 30-40-50. Сез татар хатын-кызлары өчен беренче подкаст карыйсыз. 30-40-50. 30-40-50. Гүзәлия, Зөлфия, Венера һәм бүгенге безнең кунагыбыз җирән кашлы, Җирән сакаллы, җирән сакаллы. кояш. Безнең студиябызда яктырып китте. Ат казанмаган әлегә, әмма минемчә инде ат казанган. Димәк, тиздән булачак. Тиздән булачак. Илгиз Шайгразиев.
Исәмез кызлар. Сәлам, Илгиз, сәлам. Илгиз нурлы егет керүне Әйе. бөтен безнең студияларыбыз яктырып китте. Әфисүннәрдәген Туры китереп, сиңа махсус Сиыр заты булгач та теге сразу бүтән атмосфера, рәхәт китте. Сиңа еш әйтәләрдер име, син кергәндә менә кояш балкыган кебек энергия алып керәсең. Әйткәннәре бар. Мин бит Каушама. кешеләрдән алам ул энергияне. Бездән ала. Так, бездән ала башлады бу энергия. Алла кызлар бу бит синергия менә без энергия бирәбез ул безгә кайтара безнең яхшы энергия Алышынабыз. китте. Без бүген Илгиз сөйләшәбез үз-үзеңә ышану хакында. Гомумән хатын-кызларга еш кына без барыбызда да бар, без үз-үзеңә ышанып бетмәүдәндер. Менә тагы да матуррак буласы килә, яхшырак буласы килә. Иратларда улай бер бармы? Һәм сәхнәгә чыгып, меңләгән кешеләрне тота алыр өчен күпме вакыт узды үзеңә ышанычлы. Венера, гомумән Илгизгә караганда, мин аның неуверенный булган чагын күз алдыма китерә алмыйм. Син андый халәттә булдыңмы? Ничә яшьтә? Мин гомумән университетны тәмамлаганчага хәтлек мин шун теге Ышанычың юк иде. Тыйна миндә ышаныч юк иде. Теге миңа карата ышаныч кешеләрдә булмагандыр. 20 яшьләргә кадәр. 21-22 яшьләргә яшьләрдә әле син- хәтлек. Мин чөнки мин беренчедән мин бәләкәй чактан бирле тотлыктым. Мин тотлыга идем. Мин хәтта менә булай сөйләшеп утыра алмыйдым кешеләр белән. Мин теге якын дуслар белән генә сөйләшәм. Тумыштан шулай идеңме? Ну, әни әйтмешли инде теге сөйләшә башлаганнан Куркытканнармы сине кичкенә чакта шулай тотлыга Бер башлаган? вакыйгадан соң булган ул. Белмим, юк, Юк, булмагандыр. булмаган. Хәтерләмисең. Минем шундый, минем күрәсең физикам шундый булган. Мин хәзер дә тотлыгам. Шуңа күрә тамашачылар дип торсам, гафу итәрсез, бу Белмәйдем. Гаип түгел. Мин сине Әйе. инде 20 ел беләм, беренче Әйе. мәртәбә моның турында ишетәм. Менә бит. Ну, ул минем бар иде. Әйе, аннарсын минем уйлавымча, менә бу җыр белән сәхнәгә чыгып, әле тагын мин аны ниткәнем бар иде, теге интернетта укыганым бар иде. Син бит җырлаганда синең теге тавыш аппаратың постоянно эшләп тора, менә дип синең Әйе, теге тотлыгуны җыр белән дәвалыйлар, беләбез без, әйе. Связкалар, не бу голосовые связкалар. Шуның белән дә бетү ние булгандыр. Менә шулай итеп мин аннан арындым. Үз-үзеңә ышану арту белән бәйле түгелме ул, Илгиз, ничек уйлыйсың? Күбрәк чыгыш ясаган килеш барьер. Венера, миңа калса киресенчә. Менә ул үзен аңлап алган да, нинди таланты бар икәнлеген, нинди сәләте бар. Мин җырлыйм, и шуннан ышаныч туа үзеңдә. Шулай бит, Илгиз? Ансы да. Бу җырам. Яннары гына Кызык тотлыгы бетә. фикер, мин моның турында уйлаган юк иде. Бәлки чынлап та мин теге үземне күрсәтә ала башлагач, сәхнәгә чыга башлагач. Кеше ничек кабул итә алар сине, миңа, әйме? ой, шәп җырладың, матур җырладың дип, мин бәлки шуннандыр да. Корале, димәк, сиңа Беткәндер, сынау, Аллаһ каушау. Тәгалә шундый сынау биргән. Димәк, син менә җырлап әлеге сынауны уза аласың. Димәк, күбрәк җырлаган саен син Ышаныч проблеманы үзенә да арта. Үзенә карата ышаныч шишкәнсең. арта. Әлеге сынау булмаса, бәлки ул кадәр җырлар идең микән син, Илгиз? Яисә халык менә шулай күтәреп алудан, бәлки шуннан ышанышы күбрәк арткандыр. Инде. Әйе. Әле бит әле бу бит әле гел тотлыгы гына түгел, минемчә гомумән үзеңне киенүгә, үзеңне кеше алдында тотуга да карый. Әгәр дә сиңа кайчандыр бер кеше әйтсә, бигрәк ямсыз киенеп баргансың син көне дип әйтсә, тем более безнең ише артист кешеләрнең Сиңәме? күңеле төшә. Синеке төшәме? Минеке төшә. Кирпич алып атасың. Гүзәлияне чакыр, алай әйтсәң. Мин үзем турында түгел, гомумән әйтәм. гомумән, Менә кешегә шулай дип эшкә әйтсә, күңелле. теге вакытта матур җырламаган идең син дип әйтсә, икенче тапкыр сәхнәгә чыкканда син инде аны турында уйлыйсың. Барьер, Ничегрәк да. булыр микән? Барьер булырга мөмкин, әйе. Или менә мин тоже бит теге төрле җырлар була бит, мин теге былай итәм бит инде. Ничек тагын бер күрсәт. Менә шунда берәрсе бигрәк маймылланып йөрисең инде дип әйтсә, ул бит тоже әгәр, яшьрәк кешегә тем более яшь кеше ул аңа такта авыр, аңа үзен эзләргә кирәк, табырга кирәк. Ул эзләнә, нитә, әле ул теге аягында бастырмый. Шулай дип әйткәч, менә мин гел әйтәм. Яшь музыкантларга, яшь җырчыларга менә мин әле теге җырны инде әйтәм инде, әйме. Сүз әйтмәгез, йөрсеннәр, җырласыннар. Аларның нәкъ менә бу теге 15-20-25 яшьләрдә аларның Уязвимый әзрәк алар. аларга ничек Комплекслар үсә торган вакыт. Шунда йөри инде җырлап, җырлары дураски, син җырлап йөрмәң дип
аларның канатларын кесәләр. Аха. Юк, әзрәк кенә Хәтта- тагын тырышсын. Менә мин каршы чыгарым, потому что мәсәлән мин гомер буе мине кеше ничек әйтеп сагады, кимсетеп, һәм сайын кыерсытып менә шулай итеп иттем, набар мин көчлерәк булдым. Ышанычым күбрәк артты. Ике якны карап була икән. Кешеләр Кемдер көчәя, кемдер сыгыла да. Иммунитет барлыкка килә. Иммунитет бар. Әйтәйт Кемдер аны вызов итеп Кабул кабул итә, итә, кемдер аны шын мәгънәсендә тәнкыйть кабул итәргә мөмкин. Менә Менә Сүзләрегезне кеше- үлчәп әйтегез. Кеше сүзе кадерле кеше дуслар. үтерә диләр. Юкка гына сүзе Алла кеше сакласын, үтерә. кешеләр бит куллар да салалар шундый. Шул ук Әйе. Алла вакытта, сакласын. шул ук вакытта сәхнәгә чыккан кешеләрне, еш кына бит кызлар, егетләр әйтәләр, һәрберсенең ичендә ниндидер менә шул надлом, һәрберсенең ичендә ниндидер бер проблемамы бар, травма бар ичендә, һәм ул шуны җиңәр өчен шушы бөтен эшләрне башкара дип. Сәхнәгә чыгучылар, күп кенә супер йолдызлар, легендар шәхесләрнең нигезендә кайдыр кичкенә вакытта булган. Анда әтисе белән мәктәптә, анда Алар исбатлар өчен чыгалар. Мин булдырам. Лайык, сез әле күрерсез мине дип. һәм хәтта аларның шул ниндидер бер бик теге аяныч, бик теге кайгылы ситуациялар хәтта аларны бизи дә. Кайбер кешеләрне, кайбер шәхесләрне сен белеп торасың, аның мәсәлән теге тормышында ниндидер бер моңы бар, әйе. Драматизм өсти шәхескә байыта. Һәм ул хәтта күңелле итеп җырласа да син Ишендәгесен белгәч, башка төрле карыйсың ул кешегә. матур итеп елмаеп йөрүе тагын да сиңа нирәк кебек тоела. Теге кадерлерәк. Менә мин бер җырчының концертында булдым күптән түгел генә. Кем ул? Илгиз Шайхр. Юк, Асыл Яр. Искиткеч концерт, затлы, нинди җырлар, шул хәтле әзерлек. Гел моң өстендә моң. Күңелле җыр җырласа да җырлыйсың килә. Илгиз, сине булдымы шундый бер кеше? Ишеңнән генә уйлап куйган, әле сез минем турында ишетерсез. Сез мине әле белмисез, сез әле беләчәксез дигән. Аннары теге зур стадионнан аларга Әйдә хәзер шул кешегә төкерәбез. Фикер юк, без сәлам генә әйтә алабыз. Барма нинди кеше ул? Әйдә күңелне әзрәк ачып сал Мин әлсереңне. сөйлим моны, белсеннәр барысы да. Беренче тапкыр сөйлим теге кешеләргә. Мин беренче курска университетка, безнең Казан мәдәният һәм сәнгать университетына вокал бүлегенә кирдем. Венера хатны Ганиевага безнең кафедра Институт национальных искусств иде ул вакытта. Шул нигә керә иде. Институттың бер бүлеге иде. Шуның бүлегенең деканы Гүзәлия Илгизовна иде. Исәмсез Гүзәлия Илгизовна. Әйе, мин кергәндә анда кеше бик күп иде. Мин теге түләүлегә кирдем. Әйе. Мондайга керә алмадың бюджетка? Юк, бюджетка керә алмадым. Һәм мин теге беренче курста булай да җырлыйм, тегеләй дә җырлыйм. Ох, инде мин теге үземне күрсәттем инде. Хәзер миңа булар, әйдә, син нәрсә, нидә йөрисең? Әйдә бюджетка күч, беренче курстан киридән беренче курска бюджетка без сине алабыз диделәр булар. Бер елыңны югалтасың. Бер елымны югалтам инде. Мин бит инде куандым, әти-әнигә дә бит инде бу җиңеллек була бит инде. Акча эшләмим, мин шалтыратам әтигә, әнигә әйтәм, шулай бюджетка алалар. Бәхет басты. Әйе, все, булды. Хәзер булар мин документларны алдым университеттан, 2нче елга киләм дип, мин килдем, җәй уртасында килдем, документларны күтәреп. Бит сөйләшенгән бит инде барысы. Әйе. Миңа әйттеләр, син кая йөрдең? Ничек кая йөрдең? Урыннар бетте. Ничек бетте? Син нәрсә? Сказкага элек. Әкияткә электеңме әллә син? Менә ул җырың каян чыккан икән синең әкият җыры? Бу безнең әкият. Син әкияткә электеңме? Бюджет урыннарны алып бетерделәр диделәр миңа. Мин димәк, минем аңлавымча, мин анда аңлап. Миңа беләсез, миңа 18 яшь. Мин хәзер дәгән андый түгел, мондай бой түгел, әйме? Ал вакытта мин нямандай сакалсыз, бер нинди эффектный видым юк, беләсеңме? Нямандай кеше, мин бастырам деканатта. Югалып, все булды, все сезләр дә Канатларың киселде. Бүлмәгә кирип киттеләр. Ә мин университеттан аттестация иткән кеше. Әйе. Хәзер 2нче курска да керә алмыйсың бу дигән. 2нче курска керә алмыйм, нәрсә? Мин гомумән бөтен җимерелеп төштем дә.
Кыйылып төшәсең инде Кыйылып күз алдына төшәсең. Сиңа кем китерәсең. ышандырды? Шаллыдан килгән студент. Кем ышандырды сиңа син керәсең бюджетка дип? Кем әйтте? Шушы Гүзәлия ханым диде инде. Бу Ой, тапшыру кемне? чыккач Гүзәлия ханым гадалкага бармаса Гүзәлия ярый синең исеме. фотография белән. Сиңа Гүзәлия. Минем гаип түгел, Гүзәлияләр нормальный кешеләр ел. Әйе. Юк, ул бәлки махсус эшләмәгәндер. Дөньяда төрле ситуация булырга Шунлар мөмкин. инде. Шуннан, Бәлки шуннан. унытканнардыр. Булырга Бу мөмкин. күңелеңдә тормыш синең калган бит Минем күңелдә. күңелемдә калды. Мин менә дөресен әйтәм. Менә бу теге ни булсын, минем әйткән сүзем булсын. Мин ничек әйтерләр, үпкәләдем. Рәнҗидем менә. Рәнҗидем. Мин барып утырдым. Мин бик Еладым. Еладың. честно говоря, еладым. Йолы. Бу минем Күз алдыгызга үз китерәсезме? гомеремдә Зәбзәңгәр күзле. Чиста күңелле, саф, чиста. Иртәнге 4нче яртыга хәтле мәлләргә ятып. Диянисен ышандырырга. Юк, ул шунда бит әле менә аяк астыннан җир убылган кебек бит инде ул. Әйе. Әле бит Шуннан- әле минем хәзер башымда моны ничектер әйтергә кирәк, әтигә, Әйе әнигә. шул. Булмады дип. Минем мин бит теге кайттым бит инде әтигә мактандым. Әни әти булды, сезнең ни булмаячак, теге авыр булмаячак. Шандырдым мин. Булар да инде миңа, улым, молодец, булдырасың, теге булдырдың. Әйдә тырыш. Алар да мине Казанга җибәрделәр, булдыр дип җибәрделәр, понимаешь, теге. Габади кешеләр бит алар да. Мин все, кайтам инде, шулай әти Чыгып киттең институттан. Юк, кайтам дип әтигә шалтырдым. Миңа шалтырады. әти әйтте. Аха. Мин сине Казанга кире кайтсын дип җибәрмәдем. Все, укыйсың диде. Нинди? Әйе. Соңыннан мин Мотивация. хор бүлегенә күчтем. Хор анда 3 тапкыр эшсезрак иде, уку. Әйе, хор бүлегенә күчтем. Яхьяев Марат Гумерович мине үз канаты астына алды. Хорда җырладым. Беренче вакытларда хорда җырлау авыр иде. Мин бит теге солист. Әйе, анда тавышларга бүленеп Анда җырларга. мине Ишетеп бер кем мине ишетми. Әйе. Мин просто хорда башта Мин минем сине теге аңлыйм, мин тоже хоровик. бер ни булды минем өчен теге сәхтәдә бер үзең басып торгач Дулкынга кіріп кетсең. Әйе. Монда 60 кеше белән бер рәттән торгач син да. ни мин анарсын яраттым хорны минем хәзерге көнгә хәтлек мин хор бүлегендә белем алуым миңа музыкаль яктан гомумән ишетү менә мин теге басны Гармонияны ишетәм, ишетү. гармонияны ишетәм. Мин былай ишетмим җырны менә. Әйе, менә былай пачкасы белән. Мин я былай Тавышларга ишетәм. бүленгән. Ну, кыскасы, Аха. менә шул моментны әйтә алам, ул бик авыр кичерешле Шушы ситуация сынау иде. безнең Илгизне Илгиз Шәйхразиев иткән булып чыга бит. Синең соравың Әйе. әйтәм. Менә кемгә шулай итеп әйтердең? Менә мин хәзер шундый важный утырам монда кунак булып, беләсең, шундый йолдызлар арасында, беләсең. Без шул кадәр шатбыз сине Сез мине күрергә. чакырып китердегез, Илгиз, пожалуйста, килдек. Мин киенмәгән итмәгән килеш чыгып килдем. Илгиз син. Менә Мин әйттем бит сезгә Илгиз рәхмәт. риза булачакмы әйтә. Аңа әйтик. Сезгә рәхмәт. Менә шушы секундта мин әйтә алам. Менә бәлки аларга да түгелдер, беләсеңме? Ул кешеләргә дә түгел. Гомумән бөтенләй бер бит алдан Үзем- әйтелгән ди. үземә. Менә ул сиңа шу сынауны узырга кирәк булган һәм син Әйе. ул сынаудан күтәрелергә тиеш булгансың. Һәм без Әйе. әйдәгез әле рәхмәт әйтик әлеге кешегә. Рәхмәт. Гүзәлия Гүзәлия ханым. ханым, рәхмәт сезгә. Гүзәл Мин Гизмана. сезне яратам. Бер үпкәм дә юк. Сез минем алдымда гөнаһыгыз юк. Гүзәлия ханым, без дә сезне яратабыз. Прям обожаем. Илгиз, кара әле безгә нары нигә судка бирмәсәләр. Илгиз, Юк, Илгизгә нитегез. Илгиз, үз-үзеңә ышану дигәннән, без бит инде кичкенәдән күп кешеләрнең, бигрәк тә шушы яшь яктан, үз-үзенә ышану җитми. Менә син үзеңә ышануны ничек арттыра башладың? Сәхнәгә еш-еш чыгумы? Булдымы синең менә теге булай fuck up диләр. Менә шундый чыгыш искә дә төшермәгез. Менә тизрәк онытырга иде, менә бу очракны дигән берәр шундый Инде чыгыш. хурлыкка калганың булдымы сәхнәдә? Хурлыкка калганым булса, тизрәк онытыйм әле дип утырган булсам, демәк мен онытканмын. Аның хәтле үк прям совсем нигә Ну, бик рәхәт булмаган үзеңә бәлки. бар инде, менә кайчакта мине шулай булай иде, чакыралар, мәсәлән, яшьләр, мәсәлән, әйдә, теге менә шундый дуб-дуб җырыгызны җырларсыз әле дип, мәсәлән, теге кияү белән кәләш мәсәлән. Син киләсең туйга, анда яулыклап алар, яңа гына никах үткән, барысы да шундый теге нидә. И мин бер-ике тапкыр күрәсең инде, ризалашканмын шуңа.
Һәм менә анда шундый теге яңа гына хәзрәт киткән, бөтенесе тыныч кына утыра, ә мин монда дип торгач, Коннект юк, бөтенесе теге әзрәк. Зажатый, Урынсыз кебек. Урынсыз. Мин аны туктаттым. Улай берне. Чөнки мин теге килгәч мәйтәм, давайте әкрен башлыйк. Мәсәлән, мин бер халык җырын җырлыйм. Эшләр исәмсез. Аннарсын Ияләштерәм үземә. Тагын әзрәк кенә градусны күтәрәбез. Соңыннан уже мин уже былай да миңа инде былай әйтсәң дә миңа уже килешә. Ике кеше кабул итә. Чөнки син профессионал Илгиз. Син бит мөнәҗәттән алып, анда белмим, иң югары дәрәҗәдәге җырларында башкара аласың. Хәзер үзгәреш җирендә оркестр белән иптәшләр. Карнеги холлга хәтта бар. Менә шул мизгелне дә сөйләле. Карнеги Ну, менә- холл. менә Хыял Карнеги- идеме, әллә ул хыял турында хыялда да юк идеме? Беләсеңме, менә күрәсең хыялда да булмагандыр Карнеги холлда чыгыш ясармын дип. Булгандыр ул теге 15 яшьтә. Аннарсын бит инде акыл керә башлый. Реаль Приземляешься? Реаль тормышка килә башлыйсың. Аннарсын яра бусы булмады инде, бусы булмас инде дип уйлап карыйсың. Теге Джастин Бибер 15 яшьтә уже теге мировой звезда булды. Минем 15 яшьтә булмады. 16 яшьтә булыр әле, 17 яшьтә, 18, 20, 25 яшьтә булыр, 30 яшьтә булыр әле. Менә хәзер 37 яшемдә булыр әле дип өметләнеп торам. Әле дә. Тукта, Карнеги холлда ничә яшеңдә булдың? Юк, Карнеги холлда миңа ничә? 34 булгандыр, 33 булгандыр бәлки. Без шулай үзебезнең бәябезне төшерәбез шулай менә. Син бит уже Карнеги холлда буласың. 35 яшьтә. Син менә бу фикер менә монда булды, бу фикер. Менә һәрбер үзенең адымнар ясаганда нәрсә килеп чыкса, бәлки ул кеше алдында да түгелдер бәлки. Кеше дә әйтергә тиеш түгелдер, син килеп чыкты дип. Син бәлки үзең аңларга тиешсең, мин эшләдем. Молодец. Минем бер Билге, галстук, билге. бер белекик генә галстук. Кайдыр түрдә ул син белекигеннән ул сине шуны хәтта яктыртып тора ул сиңа. Нитеп, тагын берне алар күп булгач алар сине уже яктырта. Һәм берәр кеше килеп дурак та инде син дип әйтсә, син тынысың да аны, синең артыңда шундый зур Галочкалар күп. Шул галочкалар сине күтәрә. Алар сиңа, Илгиз, монда все хорошо дип торалар сиңа, беләсеңме? И син аны уже ишетмәскә мөмкинсең. Мөмкинсең дә ишетергә тиеш тә түгелсең. Мин үземнән тагын әйтә алам, шундый бер минем бер ягым бар. Кайчакта була бит инде шундый ситуациялар. Кайчан сине үпкәләтәләрме, кыек сүз әйтәләрме? Әгәр дә мин менә үземә әйтә башласам, теге машинада барганда бу минем башымда әйләнә. Илгиз, син бит уникста җырлыйсың. Син бит нидә теге татар җыры алган кеше, татар җыры премиясын алган кеше. Син бит монда йөрисең, син анда Кремль сараенда җырлаган кеше дип әйтә башласам, мин үземә теге күтәрә башласам, мин үземә җавап бирәм. Илгиз, димәк, сине үпкәләткәннәр. Әгәр дә мин үземне коткара башлыйм икән, менә минем психика миңа син бит мондый, син ышанма, карамаңа дип башлый. Сине тартып чыгарган созлыктан, Димәк, үземне тыңлама. Чистартып. Мин үземне и потом әйтәм, димәк, мине рәнҗеткәннәр. Бу нормаль күренеш. Бу нормаль күренеш. Но димәк, мине рәнҗеткәннәр, все булды, мин ул кешегә бүтән. Борылып та карамыйм. Бурулам, сәлам, хәлләр ничек дип әйтергә мөмкин мин аңа. Но уже ни юк. Кучаклыйсы килми ул кешене. Уже. Менә кара, психологларның шундый сүзе бар име? Менә без башыбызда йөртәбез икән, теге тамашачы залында утырган тамашачы кебек име? Ул сиңа нәрсәләр әйтеп тора. Син анда утырта аласың тәнкыйтьчеләрне. Менә алар сине казып утыралар. Зөфия, моны эшләмәдең инде. Менә моны булдыра алмадың. Монда менә шулай начаррак әйттең, җырламадың, җырламадың, кыяфәтең начар идеме? Син үзең теләп шул тәнкыйтьчеләрне тотып атып утыртасың фанатларыңны башыңа. Менә син нәкъ шуларны сөйләдең әлегенә. Алар сине утыралар, сиңа кул чабып утыралар. Һәр эшләгән эшкә кул чабып утыралар. Менә алар сине коткаралар. Алар ышаныч арттыра менә шул. Теге бар бит баганага менә торган бер малайга бер апа кычкырып тора. Син булдырасың, әйдә дип торалар. Аның янына килеп торалар. Сез аның кем әлеге йөртне? Беренче мәртәбә күрәм дип. Менә бөтен кешегә шундый апа кирәк. Әйдә. Үзеңә шундый апа булырга. Шуңа күрә утыртыгыз башыгызга үзегезнең фанатларыгызны. Хуплап торсыннар, кул чабып утырсыннар. Кертмәгез анда тәнкыйтьчеләрне.
вообще. Менә минем андый күңел төшкән вакытлар булса да, мин үзем әйтәм, так, син үзеңә бирәсең 2 көн, максимум, ятып йоклыйсыңмы, җылыйсыңмы, нитәсеңме, всё, бүтән үзеңә андый возможность юк. Хәзер елаганда да графикка куеп елыйсың, потому что бүген елыйм иткән, иртәгә съемкага барасы бар, күзләр шешкән, берәрсе яна чыгасы бар, нитәсе бар. Менә хәзер График буенча җылау тыела. Минем хәзер шулай. Гүзәлия, син искиткеч, сез күз алдына китерәсезме? Йылау график буенча, субханалла. Ул бит хәтта менә мин кайчак минем шундый бер период бар иде. Мин теге үпкәләргә ярамый, онытырга кирәк. Гафу итәргә кирәк. Гафу итәргә кирәк. Хәтта берәр теге шундый конфликтный ситуация булса, әйтмә. Йотырга кирәк. Йот. Хәзер картлык микән, ни белән, или минем психика уже чыдый алмыймы нәрсәме? Недержание дип атала. Недержание дип аталадырлаймы? Минем хәзер бәлки ул яшь саен киләдер, бәлки яшьләргә ул килешмидер дәйме? Бәлки кемдер шундый булып туа, минем түзәсе килми. Нәкъ шулай. Кирәк тә түгел. Елыйсым килсә, мин үземә рөхсәт итәм. Мин елаганда да үземне гаепләмим. Мин элек булса мин теге ничек елап утыра. Теге ничек шулай төшенкелеккә. Мужикмы син, мужик түгелме син? Юк, мен әйтәм, телим икән, мин үземә хуҗа. Мин кабыза алам, кнопкага басып елый алам. Теге робот кебек түгел инде әлбәттә. Мин рөхсәт итәм үземә. Чөнки кайчакта менә теге берәр ситуациядә әйтмичә каласың, ул синең күңелеңдә кала, син алып Шуны уйлап йөрисең. Ул бит сакланып йөри монда күңелдә. Сакланып йөри. Аны психологлар Берничә вакыт узгач интәсең инде, менә шул 1-3 сәгать синең күпме ниеңне алырга мөмкин. Нервыңны ашыймы? Күп очракта әйтмичә калам инде әлбәттә. Әлбәттә әйтмисең. Потому что шундый очраклар була иде, менә син кешегә әйтәсең килә менә, әйме? Менә хәзер әйтәм, җыгыла тормый. Всё, и син теге борылып теге фильмнарда кебек синең артында тегендә син теге күзлегеңне байлап киясең. Всё, ул ятта, син аны тормый. Но потом сен бара жәлләячәксең бит. Потому что үзеңне җиңүче дип санамыйсың. Менә һаман кеше жәллибез, безне жәлләгән кеше юк. Иләң башмаган. И тагын бер сүз. Рәхәт түгел кешене җиңү. Хәзер әйтәм, җыгыла дип әйтәсең, әйме? Тыйып калдырасың, әйме? 2 минут үтә, ул сиңа ярай инде гафу итим дип. Үзе гафу итенә. Исен әйтәсең, ярый әле әйтмә. Или шунда, тегесемсе, ярай оныттык инде. И потом уйлыйсың, ярый әле әйтмәгән теге вакытта әйткән булсам, бүтән аралашмас идек. Нормальный кеше бит, дурак генә, нәрсә яхшы кеше. Сиңа карап әйткәнгә үк керек. Дурак, яхшы кеше. Юк, менә шундый ул бит теге тормыш барган саен син аны теге опыт җыясың үзеңә. Тәҗрибә җыясың. Зирәкрәк була башлыйсың. Илгиз, без бу кадәр тирәнлек. Тагыз әле мин аңламадым, әйтергәме, әйтмәскәме? Әйтергә. Әйтмичә каласың Әйтмәскә. Юк, әйтергә кирәктер дип саныйм. Культурный итеп әйтергә кирәк, наверное. Юк, культурный итеп атым түгел инде. Или әйтәсең, ладно, Ходай барыл, Ходай күрә ал барсын, тегене тигезлиләр аннары. Юк, бу ситуациядән торадыр, дуслар. Менә минемчә Илгиз ул шул кадәр ситуация теге нишкә тоемлый торган кеше, ситуациядан карап, мин күз алмай китә алмыйм. Мөгамен Илгизнең нәрсәгәдер ошып килеп, кемгәдер нәрсәләрдер әйтүен. Аның башында бар икән әлеге ситуациялар. Юк, минем әйтергә вакытым килсә, менә чынлап кайчак теге якын кешең белән инде, мәсәлән, бер якындагы кешегә әйтергә вакыт килсә, ул мин димәк, минем наоборот, мин нык психлансам, мин нык тыныч. Мин киресенчә, чөнки күзем генә әзрәк булай. Авыз сөрәсенә булай. Бар моннан чыга, кирен генә. Менә шундый ни бар миндә, менә мин нык торып психлансам, мин ачуым чыкса, мин күрәм азакы нине, мәсәлән, нәрсәгә хәтта бу китереп, без уже всё, менә булай. Уенда сугыш. Мин аны күрәм. Мин күрәм, что бу матур түгел, вообще-то уже. Уже. Сиңа килешми бу. Миңа килешми, аңа да килешми. Димәк, мин еще мин сугыша башласам, мин сугышмый, мине кыйныйлар обычно. Шуңа мин күрәм дигәндә шул. Син шул киноны төшереп бетерәсең дә башыңда? И тыелып каласың. Синең бит ишеңдә леңди процесслар бар икән хәзер. Синең белән сөйләшкән бер кеше шулай уйлаячак.
бу илгизнең башында нәрсәләр микән, нәрсә уйлый микән. Тыныч кына торса, бу димәк. Синнән илгиз диргә мөмкин. Минемчә бу бүтән кешедә бар. Күп кешедә бу теге һәрбер кешенең төрлечә бит инде башында. Мин менә шул бик начар картинканы күрәм дә фильмны әйме. Һәм әйтәм, аха, мин беләм нәрсәгә бу китерергә мөмкин. Без моңа китермәс өчен нәрсә эшли алабыз. Икитәм артка таба. И менә аның артка табасы дустым, бәлки тынычланырсың. Әйдә, ничек? Менә лучше шуннан баштарга. Потому что Зирәк карды, көчле һәм зирәк. минемчә бу бәлки минем Акыл бар башында. якыннарымда шундый кешеләр булгандыр, дуслар булгандыр шундый. Ул бит күрәсең кем ничек Дустым, конфликтный бәлки ситуацияларда. тынычланырсың. Или бер икене биргәләп алам, аннары тынычланырсың. Син гуманист, син кешеләрне яратучы кеше. Син зирәк акыллы кеше. Син молодец. Шундый тапшыруга еш килер дип чакырыгыз. Илгиз, безнең тапшырубызның темасы үз-үзеңә ышану дигән. Шулай бит без балалар үстерәбез, менә малайлар үстерәбез. Ничек аларны дөрес итеп үстергә, нинди инструментлар бирергә? Алар үз-үзенә ышансыннар, сәләтләрен үстерә алсыннар өчен. Нинди киңәшләр бирер идең үзеңнән чыгып? Синең бит шулай ук малайларың бар. Син аларга нинди булса шундый техникалар кулланасыңмы? Һәм әйтик, сәхнәгә менеп җырлый алырлык бу бит көч, кыюлык кирәк. Син менә шушы үзеңә ышануны ничек үстердең? Күп чыгышлар беләнме? Шушы эштән үз өстеңдә эшләү беләнме? Монда әйтик балалардан башлык инде. Мин балаларга алар мине күрәләр, ничек мин алар белән сөйләшәм, ничек мин кешеләр белән аралашам, ничек мин белмим, урам буйлап хәтта ничек барам, бәлки ул бит кешенең йөрүшеннән дә күренәдер. Сөйләшүеннән, әйтүеннән дә күренә. Мин алар белән теге бик теге строгий түгел, булай теге каты түгел. Ләкин алар мине тыңлыйлар, потому что мин сүземдә торамдыр бәлки. Мин әйткән сүзне эшлим, алар дагы миңа җавап итеп шуны минем алардан шуны көтүемне беләләрдер бәлки. Монсы да бар. Конфликт ситуациялардан ничек син үзең алар күрәләр, тотуыңа карап, үзеннән чыкмый әти димәк. Ма дип башласам, димәк, бу булай да булай икән, үрнәк аларга. Мин әллә нинди гениальный бик шәп әти дип әйтмәс идем үземне. Әти инде ул һәрбер кеше. Мин гомеремдә беренче тапкыр әти теге мин теге Безне өйрәтмәделәр бу эшкә дип. Әти булган кеше түгел, беренче тапкыр тәҗрибә узам. Узам, шуңа күрә ничек бар шулай инде. Булай күрәсең, мин аларда күрәм, үземне хәзер күрә башладым менә балаларда. Нинди сыйфатларын күрә башладың? Юк, менә алар бит үсәләр. Һәм мин үземне, мәсәлән, 10 яшьтә искә төшерәм. Һәм мин аларга, миңа 10 яшьтә, менә бу кызык иде. Мин аларга шуны мәсәлән әйтәм. Или менә миңа 10 яшьтә мин хәзер нәрсә белән шөгыльләнәсең килә, ничек нитәсең килә, кая барасың килә. Миннән дә шул сораганнар инде күрәсең. Менә ул бит бер-ике чакта ул уже 10-11 яшьтә уже хәйләнә башлыйсың. Мин кем булырмын микән? Миллион юл бит. Еще мин шуны аңлыйм, хәзер аларның 10, 11, 12, 13 синең дә яшь үсмер балалар 13 яшь, аларның башланачак, менә мин үземне генә хәтерлим. 15, 16, 17 яшьтә гомумән ничек мин с ума не сошел. Беләсезме? Нигә? Акылдан шашырга җитә. Акылдан ничек мин язмаганмын? Ни өчен? Чөнки аларның, менә мин хәзер 36 яшымда, андый минем алдында выбор торса, менә син хәзер сайлыйсың, һәм гомерле буена шул юлдан барачаксың. Мәсәлән, безнең шулай да бит инде. Нинди университетка керәсең, шул юлдан барасың. Аларга бит әле мәктәпне тәмамларга кирәк. Университетка керергә, экзамен бирергә кирәк безнең әле бу вакытта. Әле монда синең организмың анда яна. Кызлар, йөри җегетләр, анда дус булырга кирәк, сиңа дус табырга кирәк, үзенең иерархияңны табырга кирәк. Син кайсы позициядә бар бит инде теге син өйдә генә утыра алмыйсың, әйме. Тагын тегесе ташлады, бусы язмады, тегеңә әйткән ул мине яратмый, мин аны яратам. Битчә чыга башлый бит. Битчә чыга. Социаль челтәрләрдә бөтенсендә идеаль, ниндидер круtoйлар, подписчиклары эс. Хыяллар именно аларга барысында, менә бу яшьләрне мин жәллим, барысында аларга нитеп бергә. Ишә монда әнисе, әтисе, булай кирәкми, монда бар, тегендә бар, моны киймә, моны кигәнсең. Иң якын кешеләре дә шулай торса. Алар менә ничек
Нишләп Ә, тегеләй басым әйтәсең, ясыйлар. тегендәй булдың инде, мондый булдың Әйе, инде. давай нормально Күршеләрнең булды. малайлары алай түгел, Менә. әнә фәлән апаңның малаянда Мин түгел. шуңа күрә әйтәм, менә мин хәзерге сәламәтлек белән мин аны кичерә, хәзер икенче тапкыр кичерә алмаячакмын. Чөнки хәзер ничектер Аллага шөкер үзеңнең юлны таптың. Мин хәтта карыйм, менә яшьләр университетка киләләр бит инде, сиңа кайрылар нәрсә. Мин аңлыйм, аларның күзе алдында мин как миңа ул вакыттагы җырчылар. Авторитет. Мин үземне монда җырлыйм, тегендә барам, монда барам. Но аларның күз алдына караганда мин үземдә күрә Зур башлыйм. шәхес. Алар өчен мин сәхнәдә җырлыйм, артистлар белән аралашам. Карнеги холлда чыгыш ясаган шәхес. Минем хәзер моны да тегене дә кимстәсем килми берсендә, һәм үземне гомумән күтәрәсем дә килми. Но яшьләр өчен это бик авыр. Менә алар баралар җәяү университеттан общежитиегә. Улы абилар зур машинада үтеп китәләр. Мин шулай карап калайдым. Кайчан мин шундый машинада йөрим микән дип беләсеңме? Кайчан мин шундый менә булыр микән андый вакыт дип. Ул бит әле стресс беренчедән. Һәм үз-үзеңә ышану, менә шуннан киләдер инде әкрен куркулар, ниләр. Өмет шундый буламы? Потом менә хәзерге акыл шул вакытта булган булса, мин аларга әйтәсем килә. Курыкмагыз. Эшләп карагыз, килеп чыкмый икән ташлагыз. Сезнең вакытыгыз Ялгышырга курыкмагыз. Күп вакытыгыз сезгә 20, 18, 25 яшьлекләрдә әле 30 яшьтә әле вакытың күп. Эшлә, ялгыш. Курыкма, яшәргә курыкма. Яшәргә курыкма. Ялгышырга да курыкма. Ялгышырга да курыкма. Өйләндең, килеп чыкмады. Ну, Текер. Уйлама. Бу төрле хәлләр була, төрле тормыш. хәлләр була, тормыш синең менә иң куркынышы ул 60 яшьтә, 70 яшьтә күрергә, что синең янында гомер буе Икенче кеше син теләгән кеше түгел. синең кешең түгел икән. Аның яңасы да кирәкми уже. Но бусы точно синеке түгел. Илгиз, шул ук вакытта бит менә үз-үзенә ышанмаган кешеләр, алар киресенчә менә шушы бер югары биеклеккә җиткәннән соң, аларның әле йолдыз чире булырга мөмкин бит. Алар әзрәк кенә теге өскә менеп, карагач, мин инде булдым, теге, ну синең ул этап булмаган кебек. Синең ул йолдыз чире вакытын без гомумән күрмәдекме, сизмәдекме? Кайчан чирли башлыйсың йолдызлык чиргә? Син аны тыныч кына Ул чирләдең. ветрянка кебек, аны һәр кеше чирләргә тиеш. Ясымы? Яшьрәк чакта җиңелрәк узадылар. Миңа калса Илгиз ул менә бөтен якында уйлый. Андый шир белән итмәс ул. Мин бит теге бер җыр җырладым да икенче көнне йолдыз булып уяндым, минем булмады. Мин теге әкрен генә монда тегеләй булай бардым, мин әле һаман да миле атлыйм. Минемчә йолдыз чире белән ул бәлки әзрәк үпкәрәтәсем килми инде кешеләрне. Һаман миңа карый нәрсә дисә. Юк. Ерак булмаган кешеләр чирлейдер. Акыллары сайрак булган кешеләр. Минем ниләр, әйтик, мин теге тыңлаган җырчылар, минем остазларым, университетта булган остазлар, мен сәхнә артында менә мин күрәйдем, зур мин телевизордан гына карый торган кешеләр, зур артистлар анда, Зөфәр Билаловлар, Зәйнәпләр, Айдар Галимовлар, пыты килеп, диде сәхнә артында, теге сынысы бу костюмым искергәннәр, син торасың. Ничек сез ул вакытта син уйлыйсың, алар хәтта идәнгә тимичә генә шулай очып кына йөри торган әүлияләрдер алар дип уйлыйсың, әйме? Сәхнә артына киләсең, алар дип утыралар. Синең кебек гади кешеләр икән. Һәм анда синең баштан ломка килә. Ничек инде алар гади? Алар бит ничек кенә булып йөрергә тиешләр. Изге затлар, йолдызлар. Юк, аннарсын аңлыйсың. Бәрәңге ашамыйлар, тышка чыкмыйлар дип. Бәрәңге ашамыйлар, тышка чыкмыйлар кебек. Син потом аңлыйсың, алар кешеләр, син алардан күреп гади булырга кирәк икән дип аңлыйсың. Мин шуны менә ниткәнем бар, сораганым бар, тоже шул коллегалардан. Менә ничек без менә шулай теге дус сөйләшәбез, арабызда бит юк. Кайсы конкуренция теге законы дракона. Миңа шунда берсендә Ринат Гыйләҗев сырда ансамбльдә мин күп ел эшләгән идем. Ул әйтә иде, менә эше каралы кеше безнең ансамбльгә килсә, бездә эшли алмый. Эше кара булган кеше яхшы кешеләр янында аңа чыдый алмый, ул яхшы кешеләр янында, беләсең? Ул
келмей ул монда бүтән. Беләсезме? Сәхнә артында чыкмый ул, беләсезме? Ул гримеркасында утырачак ул. Потому что аның бу кайный, ул не может шундый яхшы кешеләр янында. Понимаете? Шулайдыр шул. Барсын үзе кебек бу Шуңа күрә менә мин тоже шул ук сүзне сөйләп башлагайым, теге Фирус Кагиров аны әйтте бугай инде, әйме. Менә шул дип әйтте. Начар эшле кеше сәхнәгә чыга да алмый. Ул просто менә аны күрә, оештыручы да күрә аны. Ул аны чакырмый, мин моны сөйләп йөри, эше караның дип, ул күтәрелә алмый просто. Дөрес. Шуңа без яхшы кешеләр монда җыелдык. Дөрес. Яра, шуңа күрә без яхшы кешеләр җыелдык. Син шундый яхшы кеше. Син безне нурландырдың. Әйтегез әле кызлар да. 30, 40, 50. Икенчедән, дуслар, актив рәвештә мөмкинлекләр булдыру, мөмкинлекләргә ачылу. Нәрсә дигән сүз соң бу? Аралашу, яңа аралашуларга чыгу, кая чакралар бару, яки нәрсәләрдер оештыру, менә шундый моментларда актив булу. Беләсезме, галимнәребез шундый кызыклы мәгълүмат ачканнар. Эшенә иртәрәк килүче, иң беренчеләрдән булып килүче, карьера баскычыннан тизрәк күтәрелә икән соңга калучыларга караганда. Ни өчен бу шулай соң? Чөнки ул иртә эшкә килә һәм бүтән килгән, аннан соң килгән кешеләр белән дә аралаша һәм аның, әйтик, контакт дибез инде. Кешеләр белән аралашуы була. 10 кеше белән аралашты ул. Әйме? Соңга калып килгән кеше йөгереп килеп үзенең эш урындыгына утыра. Һәм ул бүтән кешеләр белән аралашмаска да мөмкин. Менә һәм инде безнең әйтергә кирәк галәм, шул ук вакытта вселенная дип әйтергә яратабыз бит инде, әйме? Ул кешенең актив икәнлеген күрә. Һәм менә шул актив булган өчен ул аңа актив мөмкинлекләр бирә үзен үзе ачарга. Менә шушы кызык кына моментларны да әйме үзегез өчен берникадәр күңел дәфтәрегезгә язып куйсагыз иде. Димәк, икенчесе актив рәвештә мөмкинлекләр булдыру. Без актив булган саен безгә мөмкинлекләр дә актив рәвештә килә икән. Һәм өченче бик кызыклы момент ул да булса, көн дәвамында безнең уңышлар белән уңышсызлыклар да булырга мөмкин. Менә шушы уңышсызлыкларыгызны уңышларга кабат кире язу дип әйтәбез инде, әйме? Переформулировка дип әйтә кемнәр менә аңлап җиткерми. Уңышсызлыкларны уңышка бору. Димәк, ниндидер уңышсызлыгыз килеп туды, сез аны нинди оннан, менә шул уңышсызлыктан нинди тәҗрибә алдыгыз, уңай тәҗрибә. Сез аннан нәрсә кабул иттегез, сез аны уңай итеп ничек кире язар идегез. Менә шушы техниканы куллансагыз, сезнең баш миегез һәр уңышсызлыктан да ниндидер бер уңышлы моментны күреп алу күнекмәсен булдыра үзендә. Һәм инде һәр бер көнегез сезгә, әйме, уңышсызлыкларыгызны билгеләргә, аларны язып барырга, игътибар фокусын шунда тотарга, актив булырга һәм инде әлбәттә уңышсызлыклардан да уңышлар күрергә ярдәм итә башлый. Баш миенең күнекмәсенә әйләнә бу. Бу инде галимнәребез тарафыннан күптән исбатланган һәм сез дә моны әгәр дә кулланасыз икән, һичшиксез үз-үзегезгә ышанычны, үз бәягезне күтәрәчәксез. Теләсә нинди яшьтә, дуслар. Мөһим түгел, сезгә ничә яшь, ләкин бу эшли торган техника файдасы булсын. 30, 40, 50. Илгиз, безнең дусларыбыз Смотри клиникасыннан сиңа шундый бер фәлсәфи сорау бар. Әйдә. Дөньяга карашыңны үзгәрткән 3 шәхес, я булмаса 3 китап, бәлки 3 фильм, я булмаса 3 вакыйга. Һәр берсеннән бер шәр әйтә аламмы? Әйтергә була. Беренчедән шәхес дигәндән Майкл Джексон әйтер идем. Булды, Әйе. яхшы. Китап дигәннән миңа 1984. Әйе, Орвел бит инде, әйе. Шул аннарысын тагын нинди сораулар булды? Вакыйга. Шәхес. Фильм. Иң зур вакыйга минем тормышымда ул минем тууым.
Минем өчен бик шок катыргыч момент булды. Үзе, балалар түгел, үзе. Үзем туым, әйе. Син в шоке, һаман да. Һаман в шоке. Һаман в шоке. Көтелмәгән хәл булды бу минем өчен. Мин һаман оныта алмыйм. Бу минем өчен шундый бик зур вакыйга минем өчен. Миңа бик озак ияләндем. Җаныкаем, Әйе. 37 ел ияләнәсез. Дәвам итәм. Әйе, Дәвам шуннан. итәм. Ага. Тагын инде Шәхес. Кино. Кино. Шәхес Майкл Джексон А, булды. Шәхес булды, Майкл я. Джексон булды. Кинолар күп инде, кинолар күп. Үзгәрткән Әйтә сине. алмыйм. Бер башыңа беренче Башыңа килгән. килә кино. Башыма Человек дождя. Әйбәт. 30, 40, 50. Безнең дусларыбыз Смотри клиникасы, заманча офтальмология үзәге. Смотри клиникасы дөньяга яктырак караш. 30, 40, 50. Илгиз, рәхмәт сиңа. Синең беренчедән эчке хис кичерешләрең белән бүлешүең өчен, чөнки бу чыннан да кыюлык, тәвәккәллек кирәк. Һәр кеше дә бит әле бүлешә алмый, һәм һәр артист та бүлешергә әзер түгел. Бу идеаль образдан чыгып, өстәге образдан төшеп торасы килми. Мин уйлыйм, күп кенә безнең тамашачыларыбызга файдалы бүген киңәшләр ишетелгәндер. Алга таба да дөньяны ямьләндереп, нурга күмеп, Мин дә әйтим әле җәмәгать. Менә без бүген тапшыруны башладык. Кунагыбыз нинди кунак килгән дип име? Әйттек, Татарстанның ат казанган артисты дип. Ул шуның хәтле лаеклы бу исемгә. Шуңа күрә Алла бирса, кем ишетергә тиеш ишетегез. Дөрес кешеләр. Илгиз Шайхразиев, Татарстанның ат казанган артисты. Без сиңа шуны телибез. Бүтән хыялларың тормышка ашсын. Һәр вакытта үз-үзеңә ышанган кеше булсын һәм синең яныңда сиңа ышанучы кешеләр күбрәк булсын. Эшеңдә дә шул аудитория фанатларың күп булсын. Без Рәхмәт синең галочкаларыңны истә калдырдык. Безгә дә Рәхмәт. бик яхшы Лайфхак. киңәш булды тамашачыларыбызга да. Шуңа күрә без дәвам итәбез. 30, 40, 50. Сез 30-40-50 подкастын карыйсыз. Татар хатын-кызлар өчен беренче подкаст. Гүзәлия, Зөлфия һәм без шок Венера. хәлендә Венера. Илгиздән соң кызлар. Шундый рәхәт име? Илгиз рәхәт кешедән соң рәхәт булып кала. Үз-үзеңә ышану темасы бу бит чынлыклап ачып салырлык менә хисләрен. Бу бит бик кыю кешеләр генә мөгаен шушындый ситуациялар белән бүлешергә мөмкиндер. Гәрчә һәр кешенең тормышында андый ситуациялар булса да. Ничек уйлыйсыз? Берәү булса сөйләмәс иде әле ул барыбер ачылды. Безгә күп эмоция бирде. Шайтып теге сөйләп негативка бормыйчы, Әйе. яхшы яктан гына сөйләп безгә бөтен нәрсәне. Һәр нәрсәдән хәерен таба белү бу бит Әйе. ниндидер Рәхмәтле була белү. Даже Гүзәлия ханымга. Илгиз, син красавчик просто. Рәхмәт сиңа, син искиткеч. Кызлар, безнең тамашачыларыбызга инде тапшырубызның нәтиҗәсен ясарга кирәк бит. Ничек уйлыйсыз? Үз-үзеңә ышануны арттырыр өчен нәрсәдән башларга кирәк? Үз-үзеңә ышанычны арттыру. Ул бит яшьтән дә тормый. 30-да да, 40-та да, 50-дә дә үз-үзенә ышанмаган хатын-кызлар байтак. Нәрсәдән башларга кирәк дип уйлыйсыз? Ишетмәскә кирәкмәгән сүзне, тыңламаска сине яратмаган кешеләрне, гомумән сине яратмаган кешеләрне янында йөртмәскә. Һәм беләсезме нәрсә? Беркем белми, ничек булырга тиеш икәнлеген. Беркем дөньяда белми. Һәр кешенең үз законы, һәр кешенең үз схемасы яшәү ние. Шуңа күрә син генә беләсең. Син үзең беләсең үзең тормышың турында. Шуңа күрә үзеңә үзең ышанасың. Рәхәтләнеп яшисең. Үзеңә үзең ярдәм итәр өчен үзеңне русча әйткәндәй баловать итәргә кирәк. Атнага бер тапкыр нәрсә булса да аласың, уже сиңа приятно. Теге балаларны шулай килиләр бит әле җайлап кына. Татыгысын алып бирә. Күп эшләдең, бераз гына ял, үзеңне йокыңны туйдыр. Гаепләмәскә кирәк. Менә ятып йоклыйсың килә икән, 12 сәгать ят та йокла. Ә без бит ятабыз, йоклыйбыз, тревожность белән йоклыйбыз. Җыштырылмаган бу эшләмәгән, моны эшләнмәгән. Миндә ул бар. Миндә дә бар. Нишләтергә кирәк шулай булганда? Менә ситуация отпустить надо. Үзең белән үзең сөйләшеп, Кызлар бетә ул фикергә. Бетәме? Бераз гына калды миңа, кызлар, бераз гына калды тырышырга. Иң мөһиме үз-үзеңә ышанычны арттырыр өчен үз-үзең белән дус булырга кирәктер. Мәгән беренче чиратта үз-үзеңә теге башыңа фанатларны утыртып, без әйтәбез бит инде поддерживающее окружение, кыр яныңда
сине куәтләп торучы кешеләрне, канатландыручы кешеләрне күбрәк туплап, яратмаучы, теге минусларыңа төрттіріп тора торган кешеләрне бераз Арынырга алардан ерагайып, ну кайбер кешедән орыны булмый, инде алар туганнардан һәм торалар, башкасы. игътибар итмәскә. Була алай. Аларны бераз гына читләштереп, димәк, сине куәтли торган кешеләрне якынгарак алып, үзеңнең иң яхшы тормышыңны үзеңә язырга кирәктер. Яңа шанс булмаячак. Икенче тормышта менә мин үз-үземә ышаначакмын дип яшәп булмый бит. Чөнки һәр кешенең бер генә шансы бар. Һәм мөгаен, әгәр дә кешеләр безнең тапшыруны карап та бераз гына үзләре шушы хисне тоялар икән, без сезне әзрәк куәтли алабыз икән, бераз гына канатландыра алсак, без бик шат булыр идек. Кадерле дуслар, шуңа күрә сезнең комментарийларыгызны, сезнең фикерләрегезне, теләк тәкъдимнәрегезне көтеп калабыз. Нинди темаларны күтәрергә иде. Без шулай ук сездән комплиментлар да көтеп калабыз. Шулай Яратсагыз да, яратмасагыз да берәр нәрсә языгыз әле, яме? Шундый кызык безгә укырга шуларны бөтенесе. Хейтерлар обязательно язсыннар. Гүзәлия турында языгыз көтәбез. Яраткан кешеләргә дә язырга кирәк. Кызлар яхшы сүзләр әйтәләр бит, җанга азык дип юкка гына әйтмәгәннәр. Бүгенгә сезнең белән сау булашабыз, файдалы булгандыр дип ышанып каласы килә. Безгә язылыгыз, лайклар куйыгыз, комментарийлар, колокольчиклар. Дусларыгыз, иптәш кызларыгыз белән бүлешегез. Апаларыгыз белән, бәлки сеңелләрегез белән. Рәхмәт, рәхмәт сезгә. Кадәр сау булыгыз. 30-40 илле.